diye başlayayım әле. Очрашу бит шулай башлана. Сезнең белән күрешүгә дуслар, күңелкәем шундый шатлана. Хәерле көннәр, мөхтәрәм тамашачылар. Кабат миннән сиңа сәлам тапшыруы эфирда, студияда аның алмашсыз алып баручысы Галия Гимаддинова. Электрон почтабызга килгән хатларны барлап, тапшыруны башлыйбыз. Һәм беренче сәламне Татарстан Республикасының Яр-Чаллы шәһәренә юллыйбыз. Бүген үзенең юбилейлы туган көнен Иске Мастяк авылында туып үскән. Бүгенге көндә Яр-Чаллы шәһәрендә гомер кичерүче Хасанова Роза Мусеевна каршылый. Аны бу онтылмаслык гомер бәйрәме белән апасы Загида Мусеевна, тормыш иптәше Рәшид Яхеевич, уллары Рушан, тормыш иптәше Альбина һәм Сабрина ихластан котлыйлар. Тормыш китабы барыбызныкы да төрле шул. Бер җирдә тусаң, икенче җирдә яшисең. Кайда гына илтми дә кемнәр белән генә таныштырмый ул язмыш дигәннәре. Безнең якыныбыз, сеңелем 40 ел гомерен дөнья шәшкәләре сабыларга багышлап, балалар бакчасында хезмәт итте. Ике гүзәл кызны күркәм шәхесләр итеп тәрбияләп үстерде. Алар үз чиратыннан аңа 5 онык бүләк итеп өлгерделәр. Кадерле сеңелем, менә синең матур юбилейлы туган көнең. Уянып күзләрең ачкач, бу дөньяга шөкер кылгансыңдыр. Чөнки зарланыр өчен мөмкинлегең һәм сәбәпләрең дә юк. Якыным минем. Йөрәк түремдә сиңа карата булган җылылык бүгенге салкын яз иртәсен сиздермичә җылыткандыр дип өметләнәм. Еракларда яшәсәң дә, без синең белән гел элемтәдә. Бүген дә менә бар эшләрне ташлап, яннарыңа очар идек. Кышып алып, юбилеең белән котлар идек. Теләкләре аның шул ук, саулык сиңа. Ике кызыңның бәхетенә куанып, 5 оныгыңның назына күмелеп, туганнарын барлыгын онытмыйча яшә дә, яшә әле. Туган якларга ешрак кайт. Гомерләр бер генә бирелә. Шуңа күрәдер җир астыннан юллар булмас, исән чакта күрешик дип җырлана җырларда. Сеңелемә 65-не тутырдык сиздермичә. Аны яшәтер идек без бер җил дә тидермичә. Үскәндә дә саклап кына яшәттек бит без аны. Барыбызда да бер үк әтиянинең каны. Сеңелем диеп дәшәргә бәхетемә кешем бар. Бер туганнары булмаган адамнарга дөнья тар. Кадерлем, котлыйбыз сине матур юбилей белән. Насыйп итсен яшәүләре алда бәхетләр белән. Хөрмәтле Роза Мусеевна, туган якларыгыздан ерак Татарстан якларына матур котлау сәламе белән бер рәттән җырда юллыйбыз. Бәхетле булыгыз. Бер гаиләдә апа сеңеле
Чираттагы котлау хатын без Иске Кулатка районы Яңа Терешка авылына юллыйбыз. Бүген үзенең матур туган көнен Хамзина Нажия Якубовна каршылый. Аны әлеге гомер бәйрәме белән тормыш иптәше Шамил Рахимҗанович, кызы Эльвира, улы Радик һәм оныгы Алиночка котлыйлар. Безнең якыныбыз 1966 елның 16 апрелендә Кирюшкино авылында дөньяга килә. Күрше авылдан бу кызны бер үк күрүдә гашыйк булдым, дип яза Шамил абый. Шушы көннән алып мин аның белән гаилә корырга хыяллана башладым. Үз хакын белгән кыз артыннан озак йөрергә туры килде. Тик үз максатыма барыбер ирешә алдым. Гаилә корып, аны үземнең яраткан хатыным иттем. Һәм бу эш өчен гомеремдә бер тапкыр да үкенергә туры килмәде. Ул миңа яраткан балаларымны, нәсел дәвамчым улымны һәм күңелемнең бизәге кызымны бүләк итте. Яраткан хатыным, рөхсәт ит сине ихластан бүгенге матур бәйрәмең белән котларга. Гел шулай бергә булып, гомер көзебезгә кереп, тигез генә яшигәле. Бел, мин сине нык хөрмәт итәм һәм яратам. Хатыныма бүген килә җылы сүзләр әйтәсе. Туган көне белән котлап, бер кышып бәп итәсе. Минем өчен син законны булдың сөйгән хатыным. Бәхетле бул гомер буе, минем татлым, акыллым. Сөекләнкәебез, гомер барышында син байтак йокысыз төннәр һәм безнең өчен кайгыга күмелгән көннәр үткәрдең. Уйлама, без белмибез, күрмибез, булмаса аңламыйбыз дип. Киресенчә, без барын да аңлап яшибез һәм синең алдыңда мең бурычлы икәнлегебезне без беләбез. Хәлләреңнән килсә гафу ит, әгәр рәнҗетерлек сүзләр әйткән булсак. Бүген туган көнеңдә сиңа кояштай озын гомер телибез. Бәхетең гомерле, гомерләрең бәхетле булсын. Әни дигән сүз кыска да, тик кадере күп аның. Ике дөнья җәннәтендә урыны булыр аның. Әнием безнең өчен генә һаман да яшәп килә. Безгә бар сөю назын да, мәхәббәтен дә бирә. Бүген җитте туган көнең, ял ит әйдә утырып. Сиңа теләкләр телибез, куш-куш итеп тутырып. Яраткан әбекәем, рөхсәт ит сиңа бер кем дә бирә алмаган назыңны биргәнең өчен зур рәхмәт әйтергә. Синең җылы карашларың, ягымлы тавышың, яратып назлавың мине бу дөньяда бәхетле итә. Үзең дә минем белән бергә бәхетле яшә, сөеклем. Әбием диеп әйтергә минем күңел шатлана. Аны күрсәм күңелкәем дәртләнә, канатлана. Әбием генә түгел син минем дәү әнием. Бүләккә дип рөхсәт итсәң, батур, бүләккә дип рөхсәт итсәң, матур җырлар бирәм. Хөрмәтле Нажия Якубовна, тормыш иптәшегез, балаларыгыз һәм оныгыгыз юллаган теләкләргә без дә ихластан кушылабыз һәм сезгә дип матур җыр юллыйбыз.
Бүгінгі күрешү қабат азағына якынлашты. Мин гадәттәгечә сезгә имин, бәрәкәтле төннәр телим. Киләсе очрашуларга кадәр. Пока-пока.